татар сериаллары барамы ул безнең татар каналларында? Теге чит ил сериаллары татарча тәрҗемә белән теге. Абрасio, кабахат, кайда йөрдең син? Мин Хасинларда кунакта идем, син үзең кабахат дип барамы хәзер анда? Бу минем фантазиямда киләсе пародиябыз булыр, ул нижмакта булсын менә. Легендар артист шунда яши, аның турында сөйләсәләр, әлбәттә. Ул да булыр менә, бу көннәрдә аның туган көне булыр иде. Легендар Хәмдүн апа Тимергалиева. Хәмдүн апаның бар бит инде легендар җыры, барыбыз да белә торган. Менә күз алдыгызга китерегез. Әгәр дә Хәмдүн апа Тимергалиева җырлый калса шушы җитез Галигә барамалы җырын берәр шундый испанский сериалда Bésame mucho стилендә. Киттек дигән сүзне көтәләр икән гафу итегез. Хәмдүн апа булганбыз әйтеп бирим сезгә. Галигә